Дамир Мәүләвиевич, хәерле көн. Исәнмесез. Халык санын алуга берничә көн калып бара, шул вакытта Бөтен дөнья татар конгрессы каршындагы адвокатлык оешмасына мөрәҗәгатьләр килүдән туктамый, алар туган тел, милләт сорауларына кагыла. Ни өчен шундый хәлләр килеп чыга? Күпчелек сигналлар килә Башкортстаннан, Төмән өлкәсеннән һәм бераз бар Ульян өлкәсеннән. Һәрберсенең үз сәбәпләре бар. Мин уйлыйм, Башкортстанда чынлыкта нык кына халык исәпкә алуның методикасын бозулар бар. Административ ресурс кулланып, татарларны һәм татар теллеләрне башкорт дип яздыру процессы бара. Бу ниндидер бер задание кыяфәтендә эшләнә торган нәрсә, хәтта кайбер районнарга җиткерелгәннәр конкрет цифралар, сездә 35%ларга тиеш башкортлар, шундый саннар да бар. Бу билгеле бер кайда язылмаган, телефон хокукы аркылы эшләнә торган нәрсәләр. Шуңа күрә халык моны бәриза түгел. Шулай ук безләр арасында бар кешенең сорашкан вакытта милләтен һәм туган телен язмый чыгып китәләр. Димәгән соңыннан куялар булып чыга, соңыннан куялар ничек таләп ителә шулай. Халыкның кешенең үзенең фикере буенча түгел. Бу билгеле Россия законнарына туры килми. Моның буенча Татар конгрессы каршында эш алып барыла һәм без хәтта төзегән идек бер хокукый төркемдәген. Сергеев җитәкчелегендә соңыннан без бу тема буенча судлаша да алабыз. Мөрәҗәгатьләрнең эчтәлегенә карасак, менә шушы төбәктә нәкъ шундый кимчелекләр булуы аңлашыла дип әйтә алабызмы? Күп очракта аңлашыла. Мәсәлән, Ульян өлкәсен бик теге аңлап бетермиләр, әмма анда электән бар иде бер төркем болгарчылар. Менә шулар хәзер анда баш күтәрәләр, безне татар дип язмагыз, болгар дип языгыз дип. Каршы чыгалар, теге переписчикларның фикерләренә дә каршы чыгалар. Кешеләр яздыралар инде үзләренә шулай иттереп. Төмән өлкәсендә ситуация башкача, анда Себер татарларының берлеше аерым халык языгыз безне дип шулай иттереп йөриләр. Алар күп санлы түгел чынлыкта. 200 мең Себер татарының кайдыр 6 мең 7 мең шундый кеше бар. Алар эшендә шулай актив шалып баралар, шуңа күрә алар да шушы юл белән йөриләр. Шуңа күрә килеп чыга конфликт ситуациясы. Кызганычка каршы Төмән өлкәсе администрациясе шушы юнәлешендәге хуплый. Татарларны таркату өчен эшләнә торган эш бусы. Чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребезгә нинди киңәш бирә аласыз? Беренче чираттан госуслуга сайтында үзең язырсаң үзең әйбәтрәк. Чөнки сиңа да берни контрольдә юк, үзең ничек уйласаң шулай язасың. Икенчедән, переписчик булган вакытта карарга кирәк. Ничек язлар синең милләтең һәм туган телеңне. Синең андый хокукың бар һәрбер кешенең. Теге авыз ачып утырасы түгел, менә үзе языр соңыннан дип. Үзең әйтеп карап яздырга кирәк. Әле аны төшереп алсаң да ярый телефондагы камерага. Чөнки дөрес булмаса соңыннан син аңа төзәтү кертә аласың, андый хокук шулай ук бар бездә. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сау булыгыз.